Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Төрі урыны кайнар ризык һәм эш Шалыда Луганск һәм Донецк халык республикаларынан мәҗбүри күченеп килүчеләргә әзерләнәләр. Муниципаль приют эшли, тик ул сукбай этләр проблемасын тулысынча хәл итә алмый, урам этләренә кагылышлы бәхәс дәвам итә. Дөньядагы хәлләр аркасында Россиянең көньягындагы кайбер аэропортларга очышлар шикләнгән. Шикләү чаралары 2 мартка кадәр сакланачак. Карар Росавиациядән кабул ителде. Шулай итеп, Ростов-на-Дону, Краснодар, Анапа, Геленджик, Элиста, Ставрополь, Белгород, Брянск, Курск, Воронеж, Симферопольдә һава аланнары эше вакытлыча туктатылды. Шола аэропорты эштә кыенлыклар кичерми. 25 февральгә расписаниедәге очышлар булачак. Анапа, Сочи һәм Симферопольгә рейслар җәйге очышлар программасы кысаларында барлыкка килергә тиеш. Казан аэропортында шулай көньяк юнәлешләрдә рейслар гамәлдән чыгарылган. Шулай күченеп килүчеләргә ярдәм итәргә әзер, яшәү урыны тәкъдим итүдән тыш хакимият һәм эшмәкәрләр шулай гади чаллылар Луганск һәм Донецк халык республикаларында яшәүчеләргә ярдәм кулы сузарга һәм булышырга әзерләнә. Бу хакта алар Шаллы ТВ телеканалының төшерү төркеменә сөйләде. Шул эшмәкәрләре Луганск һәм Донецк халык республикаларынан мәҗбүри күченергә ярдәм итәргә әзер. Помощь будет оказана средствами личной гигиены, так как многие беженцы уходили поспешно из дома, и те вещи, которые им необходимы будут, мы, конечно же, поможем и обеспечим полностью. В нашем городе есть и вакансии, но если человек захочет остаться у нас в городе, ему понравится, он сможет трудоустроиться. Также в центре занятости есть обучающие программы. Проект «Приют человека» набережной Челны готов оказать посильную помощь в связи с сложившейся ситуацией, когда приезжают в наш город беженцы, нуждающиеся с других республик. Мы, в свою очередь, каждую субботу, воскресенье и понедельник с 12 до 15:00 готовы людей кормить, раздавать одежду, оказывать юридическую, психологическую помощь, трудоустраивать людей с предоставлением жилья. Шәһәрдә күпләр Луганск һәм Донецк республикалары халкына ярдәм итү өчен берләште. Шулай ук шәһәр хакимияте дә эвакуацияләнүчеләр килгән җиргә барысы да әзер булсын өчен бар көчне куя. Исполнительный комитет города Набережной Челны готовится к размещению вынужденных переселенцев из ДНР и ЛНР. Сейчас сформированы группы волонтеров, фельдшеров, психологов, социальных работников, которые будут оказывать помощь приезжим. Зарезервировано 270 мест. Приезжие будут размещены в санатории «Жемчужина» и общежитии КамАЗ-Жилбыта. По количеству людей информация будет уточнена позднее. Вся актуальная информация будет размещаться в медиапространстве и на официальных ресурсах администрации города. Гади чаллар да ярдәм кулы сузачакларын белдерде. Ярдәм картасы проекты сайтында алар яшәү урыны белән ярдәм итәргә әзер икәнлекләрен хәбәр итте. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы юктыруның 2643 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 398-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә 267 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 688 кеше һәм Чаллыда 356 кеше. Шулай итеп 24 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 106067 очрагы билгеле. Аларның 70439 терелгән, 758 узган тәүлектә. Урам этләренә кагылышлы бәхәс депутатларның законга төзәтмәләр кертергә этәрә. Дәүләт думасында эт хуҗаларын да җаваплылыкка тартырга кирәк дигән фикерләр яңгырый башлады. Моннан тыш сукбай хайваннарга бәйле проблеманы хәл итүдә җирле хакимият вәкаләтләрендә киңәйтмәкчеләр. Илхам Шакиров 9 ел гомерен этләр асрауга багышлаган. Бүген аның приютында 149 эт. Тагын алыр идем ди финанс ягыннан кытлык. Приютта 150дән артык эт тотсаң, штатта ветеринар булырга тиеш. Аңа хезмәт хакын түләргә кирәк. Приют булай да хәйриячеләр ярдәмендә эшли. На завтрак у нас уходит 2 мешка корма сухого. Каждый мешок по 1500. То есть 3000 завтрак у собак в день. 30 дней 90 тысяч. На вечер мы готовим кашу. В общей сложности на еду у нас уходит в месяц 220 тысяч. Вот считайте.
Как нам эти деньги собирать? Шәһәрдә 100 эт сыйдырышлы муниципаль приютта эшләп килә, әмма ул сукбай этләр проблемасын тулысынча хәл итә алмый. Стерильләштерү һәм чип тагудан соң этләр кире яшәгән җирлеккә җибәрелә. Если нет большого финансирования, то можно ведь использовать заброшенные, неиспользуемые помещения и в них создавать условия. Для собаки ведь не важно, золотая или клетка, или из другого материала. Самое главное, надо создавать условия и вести целенаправленную работу. Дәүләт думасында яңа закон проектлары тәкъдим ителә. Әйтик, урамда ташлап калдырылган эт хуҗаларына штраф кертергә ниятлиләр. Әгәр дә эт берәрсен тешли икән, 200 мең сум штраф. Сәламәтлеккә ныклап зыян салынса, җинаять эше кузгатылырга тиеш дип саный депутатлар. Государственная Дума, неоднократно обращаясь к этой проблематике, все-таки сформулировала серьезную и такую конструктивную программу, которая позволит эту задачу на местах решить. Проблема сейчас заключается даже не столько в финансировании и строительстве этих комплексов для содержания животных, а сколько в том, чтобы наконец-то было на уровне всех муниципалитетов понятно, как эту задачу решать. Моннан тыш сукбай этләр проблемасын хәл итүдә җирле хакимият вәкаләтләрен дә киңәйтү тәкъдим ителә. Мәсәлән, этләрне приютларда гомерлеккә асрау һәм хайваннарны урамда йөртү кагыйдәләре турында карарны шәһәр хакимияте кабул итәргә мөмкин. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Кагыйдә бузган өчен штраф белән генә шикләнмәгән шәһәрнең дәүләт автоинспекциясе Мчулман проспектында Ford Focus автомобиле йөртүчесен тоткарлаган. 32 яшьлек ир-ат руль артында исерек хәлдә булган, нәтиҗәдә аңа административ материал төзелде. Аның автомобиле махсус стоянкага урнаштырылды. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, элек әлеге машина йөртүчегә инде берничә административ беркетмә төзелгән булган. Әлеге хокук бузу кабатланган өчен ир-атка Россия Федерациясенең җинаять кодексының 264.1 маддәсе нигезендә җаваплылык каралган. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В санатории Шифалы-Суижминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. 10 марта. ДК КамАЗ. Звезды мюзиклов «Нотр-Дам-де-Пари», «Ромео и Джульетта», Светлана Светикова, Эд Шульжевский и другие в ярком театральном представлении. Доступно по Пушкинской карте. Требуется рабочий на производство, стабильная заработная плата, официальное трудоустройство, обучение, вахта по проспектам города. Телефон отдела кадров 46 53 11.